Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез тотарлар тапшыруын карыйсыз. Без милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны яктыртабыз. Безнең иҗат төркемебез илебезнең төрле якларында гомер итүче милләттәшләребез белән очрашып, аларның яшәешен сезгә җиткереп бара. Бүген безнең программада Уфадагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкортстан дәүләт педагогия университетының татар кафедрасында татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерлиләр. 30 елдан артык эшчәнлек турында безнең видеоязма. Укытучы булырга теләп киләләр. Һәм шушы теләкләре күпләренең уку тамамлаганда да сүрелми. Казакъстанның Кустанай шәһәрендә 19 гасырда ук татар сәүдәгәрләре акчасына төзелгән ак мәчет төзекләндерүдән соң үз ишекләрен ачты. Аллага шөкер, кешеләренә йөриләр, бабайларың да, татарларың да, урысларың да керәләр. Мәчет Худайның ние бит, монда әйтмисең, нигә урыс бабай керде дип. Керә бирсеннәр. Алла Тәгалә бер. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы дәвам итә. Бүген Шүпрәле районының иҗат коллективлары чыгышларын тәкъдим итәрбез. Һәр район Казанның төрле мәйданчыкларында чыгыш ясый. Без менә хәзер Мәскәү районында, Московский мәдәни үзәгендә, бүген биредә Шүпрәле районы. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. 2024 елның 16 октябрендә каты авырудан соң 87 яшендә күренекле театр һәм җәмәгать эшлеклесе, Россиянең һәм Татарстан Республикасының халык артисты, СССРның дәүләт премиясе, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, Алтын битлек Россия милли театр премиясе лауреаты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларының берсе, халкыбызның яраткан артисты Ринат Алифҗан улы Таҗетдинов вафат булды. Ул бөтен тормышын театрга багышлаган талантлы шәхес. Галиәскәр Камал театрында 60 елдан артык сәхнә тоткан күренекле шепкинчыларның берсе иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, татарлар тапшыруының архивында Ринат Таҗетдинов белән булган видеоязма саклана. Бүген без аны сезнең хөрмәткә кабатлап күрсәтәбез. Әлеге истәлек аның рухына дуга булып ирешсен. Гаҗәеп авыр яшәсәк тә, авылларда без бит инде 38 елга бит. Ул вакытта менә 50 сугыш биткән вакытларда ул бик авыр иде, авылда бигрәк тә. Ашарга әйберләр юк халыкның. Ринат Таҗетдинов 1938 елның 1 гыйнварында Татарстанның Шүпрәле районы Кече Чынлы авылында туган. Җырчы булу хыялы аны консерваториягә алып килә. Әмма нота белмәгән, цикелдәп торган Мишәр авылыннан килгән егетне кире боралар. Бәхетен үз юлын театр сәхнәсендә табарга насыйп булган аңа. 1956 елда Татар академия театры өчен милли кадрлар әзерләү максатыннан Мәскәүдә беренче тапкыр Татарстаннан студентлар җыеп укытырга ниятлиләр. Шепкин исемендәге югары театр училищесында белем алырга дип төрле авыллардан җыелган бер төркем яшьләр арасында Ринат Таҗетдинов табыла. Авыл егетенә Мәскәү мөхитендә никадәр авыр булуын үзе генә беләдер. 3нче курста үземне яңадан туган кебек хис иттем. Үз-үземә ышаныч артты ди ул. Сүз уңаеннан Ринат исеме яңадан туу дигән мәгънәгә ия. Студент елларыннан соң да мондый хисне еш кичерә. Артист кеше бит ул һәр ролендә яңадан туа. Елына бикшәр спектакль да уйныйдыр инде мин. Кай вакытта менә шулай буладыр. Яшьрәк вакытта инде 30, 40, 50 яшьләрендә. Айына 32 спектакль уйныйдыр. Ничек шулай булган ул белмим. Чөнки бит иртә кичтә уйныйсың, бер көндә буш булмый. Менә шундый көннәр дә бар иде. Менә шуңа күрә әлбәттә ул бер яктан бик әйбәт булды. Ул без тигенитик ныгадык, чынактык дип әйтергә кирәк әйбәт. Ирәндек, мастерство алдыганнан. Без бит синең белән ерак туганнар. Синең ата-бабаларда минекеләрдә бүреләр булган. Йөздән артык роль. Театр сәхнәсендә, кино, радио һәм телевидениедә озак еллар иҗат итүчерендә трагиктан башлап үткен гротесклы образларга кадәр тулы бер галерея аның иҗат хәзинәсендә. Чит ил әйберләрен менә Бразилия язучысының уйнадык без Изоп дигән әйберен. Шулай ук читтән тыш катлаулы әйбер. Миңа 27-28 яшь иде ул вакытта. Миңа бик авыр булды аны нитүе. Менә монда аны
Теге былай гына уйнап булмый. Монда әгәр дә аны теге чыгып теге сүз генә сөйләсәң булмый. Монда bütün йөрәк буенча кичерергә кирәк аның бөтенлеген. Ул азатлык өчен керешүче үзен бер нәрсәгә дә алыштырмыйча бер шул азатлыкка. Дөресә кеше улай бит. Ул да шулай миндә бик тирән ис калдырды. Тартюф француз әйбер инде ул Валер. Менә дигән әйбер булды ул шулай ук. Халык аны бик җылы кабул итте. Менә әйтәләр бит хәзер. Кайбер тәнкыйтьләр дә язалар, безгә татар әйбере кирәк, безгә кирәк бит теге шит ил әйберләре. Шит ил әйберләре кирәк бит ул кирәк алар. Ул артист өчен кирәк, театр өчен кирәк. Чөнки без үзебезнең мөмкинлекләребезне күрсәтергә тиеш. Яшь барган сайын тормышка фәлсәфи караш барлыкка килә ди артист. Үзеңнең юлыңа кайвак әйләнеп кайтасың да уйлыйсың. Нәрсәләр эшләдем соң әле мин дип. Нинди рольләр уйнадым, халыкка барып җиттемме дип уйлыйм. Театр миңа бик күп нәрсә бирде. Минем bütün тормышым, bütün гаиләм, bütün нием, балаларым, һәммәсе менә шушы театр белән бәйле иде. Менә шулар турында уйлап, менә шулар турында борчылып, менә шу үзеңнең олыгаюыңа ачу килеп яшибез иде. Ушташык! Безнең өчен дә яшәгез. Мәгънәле итеп яшәгез. Уфа шәһәрендәге Мифтахетдин Акмула исемендәге Башкортстан дәүләт педагогия университетының татар кафедрасы 30 елдан артык уңышлы эшләп килә. Булачак татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерләүче, туган телебезне саклаучыларны тәрбияләүче бүлек ул. Татар кафедрасының бүгенге эшчәнлеге белән үз хәбәрчебез Илфира Нигъматуллина танышып, уку йортының укытучылары һәм студентлары белән аралашып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. 1990 елда Башкортстан дәүләт педагогия университетында татар теле һәм әдәбияты укытучылары әзерләүче бүлек ачыла. Ә бер елдан соң татар теле һәм әдәбияты кафедрасы оеша. Тырыш коллектив тупланып, алар мөгаллимнәр әзерләп чыгара. Бүгенге көндә дә ул заман белән бергә атлый. Авырлыкларга бирешми, үз максатына тугры кала. Югары уку йорты быел татар инглиз теле буенча 12 кеше кабул итте. Психологик, педагогик класслардан да бик күп укучылар безгә документ тапшырган иде. Монда конкурс ситуациясе да булды. Шуңа күрә конкурс ситуациясе әлбәттә бөтен студентлар да, бөтен теләгән кешеләр дә укырга керә алмадылар. Кафедраның абруен арттыручы, туган телне саклауга, үстерүгә юнәлтелгән чаралар да үтә. Шулай ук мәктәп укытучылары белән дә элемтә өзелми. Алар үз укучыларын бирегә укырга алып килә. Конкурсларда бердәм катнаша. Үзебезнең менән нинди чаралар үткәрелә. Бу чаралар барысы да безнең кафедра тарафыннан филологик белем бирү һәм мәдәният-ара коммуникациялар институты Акмула университеты тарафыннан абитуриентларны, булачак студентларны җыюга юнәлдерелгән эшләр. Диплом алган белгечләр киләчәк хезмәт юлын укытучы һөнәре белән бәйли. Педагогика уку йорты булгачтан укытучы булырга теләп киләләр. Һәм шушы теләкләре күпләренең уку тәмамлаганда да сүрелми. Ана телебезгә кагылышлы проблемалар да бар. Телнең язмышына бәйле мәсьәләләр күңелне кыра, борчу уята. Бу уку елына татар теле һәм әдәбияты инглиз теле профиле буенча кабул итү булды. Димәк, булачак абитуриент ул татар телендә дә оралаша белергә тиеш, татар телендә сөйләшергә тиеш. Димәк, туган тел буларак ул татар телен сайлаган булырга тиеш һәм инглиз теле дә аның тиешле дәрәҗәдә куелган булырга тиеш. Иң беренче чиратта безнең туган телдә оралаша белгән чыгарылыш укучыларның саны бик күп түгел дип әйтер идем. Татар кафедрасы студентлары уку йортының җәмәгать тормышында активлык күрсәтә. Үзләре чараларда катнашып кына калмый, аларны яктыртырга да, сюжетлар төшерергә дә өлгерә. Университетның медиа группасы бар, ул «Без путем» дип атала. Һәм инде без шушында репортер, корреспондент, фотограф, дизайнер һәм башка сфералар дип әйтәк, шушы сфераларда эшлибез инде. Безнең кафедрада төрле чаралар, конкурслар, фестивальләр үтеп бара. Һәм инде шәхсән мин шушы фестивальләрдә алып баручы буларак инде үземнең ярдәмемне күрсәтәм. Ведущий буларак, чөнки ул тәҗрибә, ул кызык вакыйгалар. Нинди белгечлеккә ия булырга дигән сорау килеп тугач, кызлар, малайлар киләчәк тормышын күзаллап, һөнәрен дә шуңа карап сайлый. Мин татар телен бик яратам. Үз телемдә эшләшергә, үз телемдә укырга миңа бик ошый. Бәләкәй булганнарны татар теленә өйрәнергә, үзләренең туган теле булса,
туган телләрен белсен өчен. Я сейчас хочу получше изучить татарский язык. Татар телен яхшырак өйрәнәсем килә. Үземнең телем, мәдәниятем, тарихым белән кызыксынам. Һәм татар телендә җырларга өйрәнү теләге әлеге уку йортына алып килде мине. Әлеге бүлек студентларын татар телен ярату, аның серләренә төшенү теләге берләштерә. Киләчәктә алар туган телебез сакчылары, төпле белемле, иҗади карашлы татар теле һәм әдәбияты укытучылары булыр дип ышанасы килә. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Илфира Нигматуллина, Рузил Имамов, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Казакъстанның Кустанай шәһәрендә 19 гасырда ук татар сәүдәгәрләре акчасына төзелгән Ак мәчет төзекләндерүдән соң үз ишекләрен ачты. Аллаға шөкер, кешеләренә йөриләр, бабайларың да, татарларың да, урысларың да керәләр. Мәчет Худайны ие бит, монда әйтмисең, нигә урыс бабай керде дип. Керә бирсеннәр. Алла Тәгалә бер. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы дәвам итә. Бүген Шүпрәле районының иҗат коллективлары чыгышларын тәкъдим итәрбез. Һәр район Казанның төрле мәйданчыкларында чыгыш ясый. Без менә хәзер Мәскәү районында, Московский мәдәни үзәгендә. Бүген биредә Шүпрәле районы. Казакъстан Республикасының Кустанай шәһәрендә 19 гасырда ук татар сәүдәгәрләре акчасына төзелгән Ак мәчетне реставрациялау төгәлләнде. 1893 елда торгызылган. Бүген ул Кустанай өлкәсенең тарих һәм архитектура һәйкәлләре реестрына кертелгән. Үзенең узын тарихында мәчет бинасының юнәлеше берничә мәртәбә үзгәрсә дә, еллар узгач дини башлангыч югары күтәрелә. Хәзер мәчетнең нинди булуын Әдилә Төхбәтова белеп кайтты. Җомга намазы Кустанай шәһәренең барлык дин тотучыларын реставрацияләнгән Марал Ишан мәчетендә җыя. 2002 елга кадәр ул Ак мәчет исемен йөртә. Аны 1893 елда татар бистәсенең җирле халкы акчасына төзиләр. Төзелешкә һәр йорттан мал-туар җыела. Инициаторы мәшһүр татар сәүдәгәре Габдуали Яушев булган. Казаннан, Санкт-Петербургтан иң яхшы осталарны җыеп Ак мәчет тургызыла. Бүген без әлеге мәчет төзелешендә катнашкан Мулла Мирзабай Хисамидиновның токымы белән аралашу бәхетенә ирештек. Я правнук первого муллы. Мин бу мәчетнең беренче мулласының нык баласы. Бабам Кустанайга Бухарадан килгән. Монда аның 4нче хатыны яшәгән. Совет чорында 30нчы елларда мәчеттә кинотеатр була. Мәчеттән ерак түгел 2 катлы керем йортының беренче катында кибет, икенчесендә аның гаиләсе яши. Совет чорында әлеге йортта хастаханә урнаша, ә үзе филигелле яши. 30нчы елларда ул вафат була һәм Кустанайда Нариман зиратына җирләнә. Хәзерге вакытка кадәр мәчет бинасының билгеләнеше берничә тапкыр үзгәргән. Бөек Ватан сугышы елларында ул эвакуация пунктына әверелә. Сугыштан соңгы елларда бинада кинотеатр һәм 1980 елда концерт залы барлыкка килә. Әмма 1991 елның ноябрендә мәчетне халыкка үзенең беренче билгеләнешендә кайтаралар. 2016 елда ул кабат реконструкцияләнә. Эчке заллар тулысынча үзгәртелә һәм 2022 елда ул яңадан мөселманнарга үз ишекләрен ача. Бүген биредә шулай Коръән укырга һәм гарәп теленә өйрәнү дәресләре үткәрелә. Шундый прям матурланып китте мәчетебез. Шундый якты, әйбәт ремонтлар ясаганлар. Менә без хәзер бүлмәдә, где хатынларга дәресләр бирәләр. Татар халыкта, мусульман халыкларда иң дорогой әйбер булды Коръән. Аны яшереп кеше йөртте. Ул бит ничек торырга, ничек үзеңне тотарга, ничек күрше белән сөйләшергә, шунда инде перечень бар инде. Поэтому менә без йөрибез занятиеларга. Монда Коръән укыталар, кеше тырышып инде өйрәнәләр. 2017 елда мәчет төбәкнең тарихи-мәдәни мирасы буларак Казакъстанның сакраль урыннары исемлегенә кертелә. Кояшта энҗе бөртекләре булган бина һәм Ак мәчетнең шәһәр үзәгендә урнашуы урыны һәркемдә саклану хисләрен уята. Биредә халыкларга һәм дингә бүленү юк. Аллаһы Тәгаләгә якынлаярга һәм җан тынычлыгы табарга мәчеткә теләүче һәркем килә ала. Аллаға шөкер, кешеләренә йөриләр, бабайларың да, татарларың да, урысларың да керәләр. Мәчет Худайны ие бит, монда әйтмисең, нигә урыс бабай керде дип. Керә бирсеннәр. Диннәре Алла Тәгалә бер, Иса, Муса дип әйтергә ярамый, Аллаға шөкер дип. Шуңа күрә Казанга барырга сәлам әйтегез.
Татарлар монда тире дип әле. Тире дип, тырышабыз. Әдилә Тухбәтова, Боржан Кыжыканов, Татарлар, Костанай шәһәре, Казахстан. 2024 елның апрель айыннан башлап, Казанда республиканың муниципаль районнары арасында Татарстанның мәдәни башкаласы деген конкурс уза. Быел ул Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча гаилә елы кысаларында үтә. Һәр район үз төбәкләренә хас мәдәни программа әзерли. Казанга алар милли аш-су, халык һөнәрләре, тарихи мәдәни күргәзмәләр алып килә. Иҗат коллективлары чыгышларыннан торган зур концерт программасы әзерли. Һәр татна сайын татарлар программасы шуларның берсендә булып, аерым бер районның рухи мирасы турында сезгә дә җиткерә бара. Бүген игътибарыгызга Шүпрәле районы. Һәр район Казанның төрле мәйданчыкларында чыгыш ясый. Без менә хәзер Мәскәү районында, Московский мәдәни үзәгендә, бүген биредә Шүпрәле районы. Тулы көчкә әзерлек эшләре бара. Шүпрәле районы халыкка үз җирлекләрендә җитештерелгән әйберләрдән ярминкә дә оештырган. Сөт продукцияләре, төрледән төрле бал, үзләрендә үстерелгән 3 тонна алма алып килгәннәр. Безнең төбәгендә ул игенчеләр төбәге, терлекчеләр төбәге һәммәдә менә яңа культураларда үстерә башладык, инде быел соя дигән культура үстерә башладык. Көнбагыш үстерәбез, шикәр чөгендере үстерәбез. Безнең әле тагын үзебезнең алмагач бакчалары да бар. Ул инде Россиядә иң зур алмагач бакчаларыннан дип санала. Онда 300 гектарга якын алмагач бакчалары бар. Добрый вечер, уважаемые гости. Рәхим итегез, кадерле кунаклар. Жюри әгъзаларын, кунакларны Шүпрәлеләр ипи, туз, якты йөз, баллы чәк-чәк белән каршы алды. Районда яшәүче татар, рус, чуаш халыклары үз телләрендә музыкаль программада әзерләгән иде. 300-дән артык кеше килде, 320ләп кеше. Монда инде гаилә осталары, гаилә килдер, пешекчеләр, тегүчеләр, чигүчеләр, җырчылар, биючеләр, баянистлар ансамбле, фольклор ансамбльләр. Бездә бүген бик күп мишәр фольклор представлениеләр, мишәр фольклор әсәрләре күренәчәк. Халык игътибарына төрле юллар да тәкъдим ителде. Солдат узату, йомырка бәйрәме, чуаш туе, сөенче алу, бала туу, шатлыгын хәбәр итү кебек күренешләр театральләштерелде. Малайыбыз бар, Аллага шөкер. Ярар, балагыз, йомырка кебек тәгәрәп үссен дип, йомырка ләшимәле салатка аланларга. Бик дөрес күршекә, ул бит безнең якта борынгыдан калган йола. Күргәзмә дә бай, милли ризык, шиккән, бәйләнгән, тукылган әйберләр, агач эшләнмәләре барсы да бар. Ул гына да түгел, бүген биредә аларны үз кулың белән ясап та була. Остаханәләр оештырылган. Җамалетдиновлар гаиләсе сарык йоныннан җеп әзерләргә өйрәтә. Сарыкны кырыкканнан соң җүпчәрләрен алып, матурган тетәргә кирәк. Аннан соң менә кәнзәләгә бәйләп, бу безнең гаилә ядкәре. Моны минем бабай иләнешкәч 1933 елда әбигә бүләк иткән булган ясап үзе. Кәнзәләгә бәйләп, аны ике ырцыгырлыйсың да, аннары аны бер йомгак итеп бәлисең. Бер йомгак бәләгәннән соң менә аны катасың, менә шул каткан җепне хәзер киләпкә цырныйбыз. Аны юабыз киләпкә цырнап. Менә аннан соң инде, менә без утырабыз, менә бу юган киләпне яңадан йомгакка цырныйбыз. Аннары инде бәйлисез. Аннары соң рәхәтләнеп баригалар, ыек башлар, нәрсәсенә башмаклар бәлибез. Күргәзмәдә нәрсә генә юк, инде безнең игътибарны җәлеп иткәне менә шушы тәрәзә йөзлекләре. Аларның саны биредә 36. Һәм беләсезме, иң гаҗәпләндергәне шул, алар Шүпрәле районындагы һәр авылдан җыелган. Һәр авылда диярлек шушы тәрәзә йөзекләре ясарлык осталар бүген дә бар. Без үзебезнең эшебездә, гореф гадәтләребезне саклап калу өстендә бик күп зур эш алып барабыз. Менә һәрбер авыл үзенең матур иттереп, элек-электән сакланып калган, шушы авылга гына хас булган элементларны файдаланып, шушы тәрәзә битләрен менә ясап китереп, шушы күргәзмәне оештырдык. Һәр яктан креатив алар, районның гербын картасында шиккәннәр. Безнең районда, Дожовский районда 19 сельские поселения, шуларга бөлеп бирдек, шул кусокларны алар безгә ясап китерделәр. Каждое сельское поселение да нәрсә белән алар богатый, шула кисәккә керттеләр. Менә монда күргәзмәгә барлыгы 26 гармон куелган һәм аларның барысы да бер кешенеке. Ул Шамил абыйның гармоннары. Шамил абый менә каян алдыгыз моны хәтле гармон? Гармон инде 4-нче класста мин уйнарга өйрәндем. Самоучка белән.
Шофер булып эшли. Ул вакытта кулымда гел шушы кечкенә гармон иде ди. 24 ел тәнәфестә булып ала, эшен алыштыргач кулына яңадан гармон ала. Көйләр яза башлый, аларны үзе төзәтә. Ватык гармоннарны бүләк итеп калдырып та китәләр. Казанда эшләнгән 7 төрле тальян, 4 төрле тулы гармоны, буларның берсе дә сатып алынмаган. Әле тагын 10 гармон өйдә калды ди ул. Менә кайсысының тарихы иң кызык? Менә бу немецлар гармоны 1936 елгы. Каян таптыгыз бу 1936 елгы гармонны? Сугыштан bir бабай алып кайткан булган. Миңа бүләк иттеләр. Монарда мин уйный белмим нигә, потому что бу ике ноталы бер-беренә инде. Шара гаилә елы эгидасы белән уза. Әйтергә кирәк, һәр төбәкнең байлыгы ул аның кешеләре. Шарада районның эшче династияләре дә тәкъдим ителгән иде. Без укытучылар династиясенә, Әхмәтовларда тукталдык. Безнең династия, хезмәт династиясенең хезмәт стажы 580 ел. Бу династия инде үткән гасыр башыннан билгеле. Безнең арада төрлесе бар инде. Тарих укытучысы да бар, дәвәти мәсәлән, әти белән әни безнең математика укытучысы булган, энем информатика укытучысы, үзем рус теле укытучысы. Бу кызыбыз безнең әле генә педагогика университетка, Казан федераль университетына укырга кирде. Укытучылыкка башлангыч һәм инглиз теле буенча. Ә инде иң озакта килгән кунакларга нәсел мирасы дигән концерт программасы тәкъдим ителде. Шарага чыгышлары белән Чүпрәледән булган шәхесләр дә килгән иде. Район тарап җибәрәбез елларны. Авылларның облиге, райцентрның облиге, мин әйтерлегем инде бүген Чүпрәле районы Европа шәһәрләренең менә шушы дәрәҗәдәге шәһәрләргә тиеш торган райцентрга әверелде бит инде. Менә шундый чараларда районның иң алдынгылары, иң яхшы артистлары, иң яхшы әйберләре республика халкына, башкала халкына тәкъдим ителә. Без дә шуларны күрергә, хәл белергә килдек. Ә Татарстанның халык артисты Илсаф якташларын Чүпрәлем дигән җыры белән сәламләде. Тумышы белән районның яңа Кәкерле авылыннан ул. Шукада горурлык хисе, шатланып килдем. Үзебезнең якташлар, райондашлар, мин Чүпрәле белән тыгыз элемтәдә. Концертның эчтәлегенә килсәк, ул гаилә бердәмлеге, милләтләр дуслыгы турында. Шара Чүпрәле районының татар, чуаш, рус фольклор ансамбльләре, айрым башкаручылар, балалар коллективлары чыгышлары белән үрелеп барды. Безнең ансамбль инде 2015 елдан бирле эшли. Монда инде бу ансамбльдә безнең выпускниклар да шулай музыкаль сәнгать мәктәбенең укучылары, хәзерге көндәгеләр выпускниклары йөриләр, 4 ел, 5 ел бетергән инделек. Әлдә йөриләр яратып, концертларда катнашабыз. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы 1 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Жюри игътибарына тәкъдим ителәчәк тагын 10 район чиратта. Җиңүче төбәккә 4 миллион сум күләмендә акчалата бүләк биреләчәк. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Халыкның теле аның рухи тормышының иң яхшы, бер кайчан да шиңми, мәңге яшәреп тора торган иң матур чәчәге. Телдә халык һәм аның ватаны җанлы рәвештә гәүдәләнә. Телдә халыкның бөтен рухи тормышының тарихы чагыла дип язып калдырган күренекле педагог Константин Ушинский. Бөек мөгаллим фикере бүгенге көндә дә бик актуаль. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.